Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, иңелек бүгінгі тапшырының төп темалары хакында. Ашыгыш ярдәм машиналарына ут ни өчен кирәк? Юлларда хәлакәтләрне ничек киметергә? Махсус комиссия утырышында хәл иттеләр. Фатир бәяләре кимерме? Шәһәрдәшләр ипотека буенча кредитны әзрәк ставка буенча алырмы? Бу һәм башка сорауларга җавапны хәбәрчебез эзләде. Безнең балалар бакчасында, безнең батыр балалар бакчасында 40 тәрбияче эшли. Аларның 8-е безнең яшь белгечләр. Бүген балалар бакчалары хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Юхуди инспекторлары ашыгыш ярдәм машиналарында утларның ни өчен кирәк булуын аңламый. Төрәләр исә юл хәрәкәтләрендә җәяүлеләрнең зыян күрү өчен борчыла. Бүген бу сораулар юл хәрәкәте иминлеге буенча комиссия утырышында каралды. Ашыгыш ярдәм машиналарына ут ни өчен кирәк? Юлларда хәрәкәтләрне ничек киметергә җыйналар? Хәбәрчебез ачыклады. Ашыгыш ярдәм күрсәтү экипажы хәлакәт урынына Юхиди инспекторларынан да беренчерәк килеп җитә. Чөнки шалтырату кабул иткәннән бирле вакыйга урынына 20 минут эчендә килеп җитәргә кирәк. Өстәвенә кагыйдә буенча оператив хезмәтләргә юл бирергә кирәк. Әмма махсус сирена тавышы яңгыраган очракта гына. Медицина белгечләре исә һәр чакыруга да барганда утлар гына кабыза. Инспекторлар бу башка машина йөртүчеләргә комачаулы дип саный. Если необходимость в этом, на самом деле, мы вводим в заблуждение и, честно говоря, инфляция, обесценивается оперативность скорой помощи. Нужно ли все-таки, или это все-таки требование? Вот мы, как специалист, считаем, что не нужно. Едет скорая на СГУ, везет больного или по вызову. Ради бога, мы поможем. Ашыгыш ярдәм күрсәтү станциясының баш табибы әлеге утларның дөрестән дә кирәк булуын аңлатты. Довольно часто бывает во многих городах, и крупных, и мелких городах, ситуация, когда бригад очень на улицах много, но их не видно. Довольно часто бывает ситуация, когда там уже любому прохожему становится плохо, или произошло тут же ДТП, буквально, оно произошло. И если издалека видно скорую помощь за счет проблесковых маячков, то есть мы себя обозначаем, только этим. Шәһәрдә махсус хезмәт күрсәтүче транспортка юл бирмәү очраклары еш теркәлә. Шуңа күрә сиреналарында кабызырга туры килә. Әмма табиблар бу сигналны еш кулланырга яратмый. Ну а со звуковыми сигналами несколько проблемно. Если мы везде, конечно, будем включать, это чисто по-человечески, то весь город тоже спать не будет. Если по тому же проспекту Мира мы проедем не только с мигалками, а с сиреной, как положено, то это достаточно громко, и в ночное время, в общем-то, это будет многих раздражать. Ну а по большому счету, конечно, мы должны быть со звуковым сигналом. Статистик мәгълүматларга караганда ел башыннан 500-га якын хәлакәт теркәлгән, 600 кеше төрле дәрәҗәдә җәрәхәтләр алган, 7 кеше вафат, шуларның 5-се җәяүле. Именно пешеход является самым уязвимым участником дорожного движения. И, к сожалению, не все это осознают должным образом. По итогам 8 месяцев в городе зарегистрировано 168 наездов транспортных средств на пешеходов. В прошлом году было 185. В которых 5 человек погибло, ранено 170. Вафат булган җәяүлеләрнең 4-се юлны тиешсез урында чыккан, бәлки зебраны күрмәгәннәрдер диләр түрәләр. Шуңа күрә хәзер барлык хезмәтләр алдына да җәяүлеләр өчен шартларны яхшырту максатын куйдылар. Пешеходные переходы все сделали из термопластика, чтобы дольше служили. Это у нас транссигнал, руководитель здесь, Шахмет Ренат, он на такой шаг пошли удорожающий. Но я думаю, что он оправдает себя, Светофоры устанавливаем новые, будем также устанавливать. Якын арада проспектларда һәм үзәк урамнарда яктырткыч баганалар санын арттырачаклар. Шәһәрдә балалар яктырткыч элементларны күбрәк куллансын өчен зур акция оештырырга телиләр. Гүзәл Шихапова, Валентин Красильников, яңалыклар. Хаталар өчен түләргә кирәк. Бүген пенсия фонды идарәсенең чаллы бүлегендә шәһәр оешмаларының баш хисапчылары җыелды. Әлеге очрашуга хисапларны дөрес тутырмау сәбәпче булды. Бу хаталар нәрсәгә бәйле? Безнең иҗат төркем ачыклады. Пенсия фонды идарәсенә шәһәрнең күп кенә оешмаларыннан хисапчылар җыелган. Сәбәбе хисапны хәзер яңа форма буенча тапшырырга кирәк. Әмма яңа тәртипне тиз генә аңлый алмаганнар, тәҗрибәле белгечләр дә хата җибәргән. Нәтиҗәдә һәр хезмәткәр дә штраф түләргә тиеш. Лично я сдала. Мин бу форма буенча хисапны 20 апрельдә үк тапшырган идем. Әмма ялгыш 3-нче кварталны күрсәткәнмен. Бу хатта һәр хезмәткәр өчен 500 сум штраф түләргә кирәк. Минем 5 хезмәткәрем бар. Димәк 2500 сум түләргә тиеш булам. Барысы да үз
кісі бізден. Хисапчыларның сұрауларына пенсия фонды бөлігі башлығы жауап берді. Эдуард Фәттахов келешекте бұл хаталарына жібермеске керек деп білдірді. Ошибок много в этот раз. Бұл юлы хаталар көп, чөнки хисапның формасы яңа. Көбісі аны ничек тутырырга кирәклеген белми. Гадәттә программада хаталар була. Аларны махсус ясамасаларда хаталар санала. Айлар дөрес утырмаган. Хаталар өчен дөрестән дә түләргә туры киләчәк. Белгечләр монда очрашулар уңай нәтиҗә бирер һәм киләчәктә ялгышулар булмас дип ышана. Гүзәл Шихапова, Ксения Зосимова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шәһәрдәшләр ипотека буенча кредит ставкалары 5-6%-ка кадәр кимүен көтә. Соңгы арада күчемсез милек агентлыкларында телефоннар тынмый ди риэлторлар. Әлегә ставкаларның кимүе көтелми, әмма ипотекага торак кредитлау агентлыгы алмашынучан ставканы 14,41%-тан 8,55%-ка кадәр киметүгә иреште. Бу ставка буенча 1 октябрьдан ук кредитка милек алып булачак. Шулай да әлеге продуктка шәһәрдәшләр шикләнеп карый. Алмашынучан сүзе кургыта. Күчемсез милек базарындагы яңалык Гүзәл Шихапова таныштырыр. Призвано, как бы то ни было, ставки, чтобы были ниже, чем в коммерческих банках. То есть на этом настаивает Путин, правительство. Алмашынучан ставка буенча кредит ставкасын ипотекага торак кредитлау агентлыгы инде киләсе атнадан киметә. Әлеге аның ставкасы 16%-ны тәшкил итә. Әлеге опцияны төзелүче һәм инде әзер торак сатып алганда элек алган ипотека кредитын каплар өчен кулланып була. Этот продукт переменная ставка очень востребована для тех людей, которые уже имеют кредиты в других банках. Если у вас оформлен кредит по ставке 15-16 и выше процентов годовых, то перекредитоваться на ставку 8,55 легко. То есть вы приносите стандартный пакет документов, служба безопасности банка рассматривает эти документы. Ставка күләме 3 айга бер тапкыр карала, ул инфляциягә бәйле. 20 ел риэлтор булып эшләгән Татьяна Илюшина бу финанс продукты ай сайын чыгымнарын контрольдә тотарга өйрәнгән кешеләр өчен уңайлы ди. Чөнки ай сайын түләнелә торган сумма үзгәрешсез кала. Ставка үзгәрсә, кредитны түләп бетерү вакыты гына күчерелә. Переменная процентная ставка хороша тем, что при снижении ставки рефинансирования она позволяет уменьшить срок кредитования. Простой пример. Когда берется кредит под процентную ставку 11, допустим, на срок 10 лет платеж, определяется платеж. И когда ставка рефинансирования уменьшается, соответственно, уменьшается срок кредитования, но платеж остается тот же самый. Инфляцияга бәйле рәвештә ставка күп дигәндә 4%-ка кадәр калырга мөмкин, әмма максималь шикләре билгеләнмәгән. Тарихта алмашынучан ставканың 17%-тан да артканы юк. Бу үз чиратында түләү вакытын ел ярымга озайткан. Алмашынучан ставкага ышаныч кризисла 2010 елда кимегән. Когда выросли процентные ставки и, в общем-то, значительно увеличился платеж, скажем, это очень неудобно для клиентов. Но в данном случае, вот на сегодня в кредитном договоре прописывается, что где определяется и срок, и кредитование, и сам платеж, независимо от того, какая процентная ставка. Әмма хәзер алмашынучан ставка буенча кредит түләү системасы уңайга үзгәрде дип белгечләр. Риэлторлар ипотекага ставкалар кимүен көтеп тормаска киңәш итә. Ставкалар кимегән очракта кредитны яңадан санатырга мөмкин. Әлегә күчемсез милеккә бәяләр тотырыклы. Бу хәл яңа елга кадәр яки язга кадәр сакланырга мөмкин. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Республикада Африка безгәге янау сәбәпле кертелгән карантин тәмам. Ул бер ай дәвам итте, махсус режим Татарстанның берничә районына гына кагылды. Куркыныч зонага Опас, Буа, Чүпрәле, Кайбыш районнары кертелгән иде. Бу җәйдә киң колаш җәйгән безгәк дуңгызлар өчен бик куркыныч. Әлеге вирус Россиянең күп кенә төбәкләрендә таралды. Хәтта Татарстан белән чиктәш Чувашиягә да килеп җитте. Карантин вакытында белгечләр фермер хуҗалыкларын тикшерде. Малларга вакцинация ясады. Карантин тәмамланса да, хәвефле хәл саклана бирә. Шуңа да игътибарлы булырга кирәк ди белгечләр. Менә бер ай мероприятиялар үткәргәч инде, бу карантин безнең хәзер симас ителде. Татарстанда бу чир пока кермәде, Аллага шөкер. Бу чир бик опасный, шуңа күрә әле безнең кабан дуңгызлары җиреп торалар. Но бөтен организация, руководительләр бу чиргә каршы әзер булырга тиешләр.
Бүгін балалар бақшаларында эшләүчеләр һөнәри бәйрәмнәрен билгели. Тәрбиячеләр көнен Рәсәйдә күптән түгел генә бәйрәм итә башладылар. Ул 2004 елда кертелде, 27 сентябрь көне очраклы сайланмаган. Нәкъ бу көнне 1863 елда Санкт-Петербургта Россия империясында беренче балалар бакчасы ачылган. Бүгенге көндә илебездә меңләгән бакча эшли. Ипи аша. Алмаша. Балалар Ольга Елизарованы әни дип тә атыйлар. 15 ел гомерен ул тәрбияче эшенә багышлаган. Балаларны тәрбияләү, аларны яхшылыкка өйрәтү минем төп эшем ди Ольга. Для них вторая мама, да. Мин алар өчен икенче әни, алар миңа бәйләнгәннәр, күргәч миңа таба чабалар. Аларның күзләрендә мәхәббәт күргәч, алар да миңа нәрсәдер бирәләр бит. Тәҗрибәле хезмәткәрләрнең кадерен беләләр, яшь белгечләрне дә җәлеп итәләр. Зинаида Агапова шуларның берсе. Хәзер аңа 24 яшь, балалар бакчасына ул диплом алуга 2 ел элек килгән. Эшен нәниләр төркеменнән башлаган. Тәҗрибә теориягә караганда катлаулырак булган. Я пришла, и я не понимала, что с ними делать. Монда килгәч, алар белән нәрсә эшләргә икәнен аңламадым. Миңа бик авыр булдым. Барсыннан да курка идем. Миңа балаларның тормышы, сәламәтлеге өчен мин җаваплы икәнен аңлаттылар. Башта бик курыктым, соңыннан миндә потенциал күрделәр. Миңа бу эш бик ошады. Хәзер балаларны яшь тәрбиячедән аерып булмый. Кыска гына вакыт эчендә ул нәниләр күңеленә юл тапкан. Шунысын әйтергә кирәк, соңгы вакытта мәктәпкәчә белем бирү өлкәсендә яшь белгечләр саны арта. Кызлар һәм егетләр балалар белән эшләргә бик теләп алына. Бу лаеклы хезмәт хакы, балалар бакчалары эш урыннары арту белән бәйле. Безнең Батыр балалар бакчасында 40 тәрбияче эшли. Аларның 8-е безнең яшь белгечләр. Яшь белгечләрнең бүгенге көндә заман таләпләренә туры китереп эшләү кирәк. Чөнки балалар белән эшләү өчен безнең балалар бакчасында бөтен шартларда тудырылган. Һәрбер төркемдә безнең интерактив оборудование тора. Алар белән эшләр өчен яңа технологиялар белән эшләр өчен безнең тәрбиячеләр әзер. Булачак тәрбиячеләр саны да арта. Хәзер педагогика һәм психология факультетында 2000 студент санала. Бу санның 400-гә якыны мәктәпкәчә белем бирү юнәлешендә укый. Узган ел белән чагыштырганда студентларның 20%-ка артуы сизелә. Бу юнәлеш кызлар арасында популяр. Мин бу профессияны сайладым, чөнки мин балаларны яратам. Һәм минемчә иң беренче тәрбияче, укытучы тәрбияче ул бала белән бала була белергә тиеш. Һәм баланың шәхесенә кагылырга тиеш түгел. Уку вакытында педагогика университеты студентлары теоретик белемнәр генә түгел, тәҗрибә дә туплый. Гаҗәп тә түгел, мәктәпкәчә белем бирү өлкәсендә педагогия университетында да зур игътибар бирелә. Бу вузда иң тарихи факультет. Бүгенге көндә безнең университетыбызда мәктәпкәчә балаларны тәрбияләү бүлеге эшләп килә. Бу инде безнең факультетта моны бу эшне башкарабыз. Факультетыбыз бүгенге көндә безнең үсә, иң зур факультетларның берсе санала. Хәзер шәһәрдә яңа балалар бакчалары төзелә. Туган балалар саны да арта. Тәрбияче һөнәре популярлаша. Бәйрәм хөрмәтенә нәниләр барлык тәрбиячеләргә шигырьләр әзерләде. Без дә бу котлауларга кушылабыз. Güzel terbiyecilerimiz bizden sizge şul tilek. Bәхет aptipsin kızlar, aşkınıp tipsin yürek. Şaula bütüp gite jeyde, uku küte alda. Mağarif hizmetkarları yılgan bugün zalga. Мин дә тәрбиячеләрне лаеклы бәйрәмнәре белән котлап сезнең белән саубулашам, исән сау булыгыз. Октября. Концертный зал. Уникальный артист и музыкант Дима Билан. В новом шоу 35 неделимые. Телефон 78-25-01. Онлайн-продажа на сайте городские зрелищные кассы. Для силы, для молодости, для жизни. Вода, рожденная в мезозойскую эру. Минеральная вода Тарханская. Уникальный край, уникальная вода. Компания «Армада» предлагает супер-акция на стальные двери. Распродажа от 6000 рублей. На межкомнатные двери современный стиль. На теплицы сезонная распродажа. Скидки до 5000 рублей. На окна энергосберегающий стеклопакет в подарок. Художественная ковка, кованые заборы, навесы, беседки. Качество, надежность, быстрые сроки и цены от производителя.
Молния! Корпорации Центр и Селдом сверхвыгодная рассрочка. Например, большой телевизор за 2100, а кровать за 700 рублей в месяц.